Шәрік клубы Татар театр тарихының заманча бинасында Татарстан Мәдәният министрлыгының ел нәтиҗәләрен чагылдырган матбугат очрашуы уздырылды. Шунда ук мәдәният каләме конкурсында җиңүчеләр дә бүләкләнде. Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясенең бер юлы 2 тапшыруы дебют номинациясендә билгеләп үтелде. Раил Садри Татарстан радиосындагы мәдәни тапшырулар тезмәсе өчен бүләкләнде. Күптән түгел яңалыклар тапшыруында күрсәтелә башлаган мәдәни ярдәмче сәхифәсен әзерләүчеләр дә министрлык бүләгенә лаек булды. Үз эшенең осталары буларак озак еллар массакүләм мәгълүмат чараларында мәдәният темасына язган журналистлар да аерым бүләкләнде. Тулай матбугат очрашуында елның иң уңышлы проектлары турында нәтиҗәләр чыгарылды. Минемчә, быел Казанда гына, Татарстанда гына түгел, бөтен Россиядә бик зур игътибар бирелгән безнең мәдәнияткә. Һәм сез үзегез беләсез, быел минемчә иң мөһим проект ул Пушкинская карта проект башланды. Шуңа күрә яшьләр өчен, яшьләрне безнең мәдәният өлкәсенә кертү өчен шушы проект бик мөһим.